Республикабызның көньяк чыгышына урнашкан Мөслим районы табигый матурлыгы белән үзенә җәлеп итә. Адаштырырлык куе урманнары, карлыган җиләккә бай әрәмәләре, иген күкрәп үскән басу кырларның тынычлыгын сакларга теләгәндәй, янәшәдә калыккан биек таулар бизи җирлегебезне. Җырларга салынган ык буйлары гына ни тора. Шушы матурлыкка сокланып, туган ягына мәдхия җырлап яши халкыбыз. Эштә батыр, кылган гамәлләре белән матур Мөслимнең ул кызлары. Күпмедер вакыт игътибардан читтә калып яшәгән Мөслим районы исеме соңгы елларда еш яңгырый. Авыл хуҗалыгымы, социаль сферамы, кайсы гына өлкән алма, матур эшләребез, үрнәк итеп куярлык кешеләребез бар. Мөслим Чиста авыл хуҗалыгы районы. Элек-электән халкыбыз иген үстерү, тирлек үрчетү белән шөгыльләнгән. Бүген авыл хуҗалыгы тармагында әйдәп баручы хуҗалыкларыбыз бар. Эре инвесторлар, Шаллык Мәк акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов, җаваплылыгы шикләнгән Полимек җәмгыяте генераль директоры Рамил Вагызов башлангычындагы туган як Мөслим агрофирмалары белән беррәттән алар белән ярышып эшләүче Исламов, Авзалов фермер хуҗалыклары ил көннәрне икмәкле итүдә районга гына түгел, республикага зур өлешен кертә. Фермерлык хәрәкәтенә бердәм рәвештә кушылган Байык Дуса егетләре һәр яңалыкны үзләштереп алга бара. Шушы җирлектә башлангыч алган Ришат Сахибгараев, кошчылык белән шөгыльләнүче Ирек Хамадишин, Алмаз Сахибгараев исемнәре бүген республикада яхшы билгеле. Кошчылык үсешенә нигез салган Дамир Шәңгәраев һәм алда телгә алынган фермерлар җитештергән продукция бүген терлекчелек тармагының нигезен тәшкил итә. Каз, тавык үстерү белән беррәттән соңгы елларда районыбызда күркәдә үстерә башладылар. Бу өлкәдә инде беренче уңышларыбыз да бар. Соңгы елларда тагын бер шактый керемле тармак дуңгызчылыкка игътибар арту сөендерә. Бер туган Илдар һәм Айдар Хайруллиннар Ольгинадагы тузган ферма торакларын алып, дуңгызчылыкны тургызып җибәрделәр. Халыкның үз мәшгульлеген булдыруда ЛПХ кредитларының роле зур булды. Бу халыкка эш башларга да, күпләп мал асрау хыялын тормышка ашырырга да ярдәм итте. Җирлегебездә гаилә фермаларының саны арта. Исәнсефтән Алмарис Латыпов, Тугаштан Илсур Шихапов, Боланлыдан Разина Габидуллина күпләп мөгезләре төрле асрый башлап, яңа башлангычка старт бирделәр. Алар үрнәгендә тагын бик күпләр бүген савым сыерлары үгезләр үрчетә башлады. Иң мөһиме, яшим, эшлим дигән кешегә хөкүмәтебездә йөз белән борыла, ярдәм итә. Гомумән, авыл җирлегендә бүген акча эшләргә дә, менә дигән итеп яшәргә дә мөмкинлекләр бар. Шунысын да әйтергә кирәк. Җирлегебездә эшләп килүче Агромастер җитештерү компаниясе тарафыннан авыл хуҗалыгы өчен транспорт чаралары җитештерелә. Чәчү комплекслары, җир эшкәртү кораллары, автоприцеплар җитештерү белән беррәттән Агромастерда светодиод лампалар һәм кояш батареяларын җыю оештырылды. Кояш батареяларыннан эшли торган светодиодлы светофорлар Россия шәһәрләренә дә барып җитте. Бу район сәнәгатенең барлык күрсәткечләренә хәлиткеч йогынты ясый. Яшь белгечләрне, яшь гаиләләрне авыл җирлегендә калдыру максатында яшь белгечләрне торак белән тәэмин итү программасы булдырылды. Яшьләргә үз куышын булдырырга ярдәм итү максатыннан өстенлекле программалар эшли. Сугыш ветераннары һәм аларның тол хатыннары да хөкүмәт программасы нигезендә заманча җылы матур фатирлар алдылар. Өлкәннәрнең игътибар үзәгендә булуы сөенечле. Тузган торак программасы шулай ук бик күп гаиләләрне заманча торак йортлар белән тәэмин итү мөмкинлеген бирде. Халыкның яшәешен бик күп факторлар билгели. Авыл фаплары программасы нигезендә җирлегебездә Баланлыда һәм Михайловкада модульле фельдшер акушерлык пунктлары төзелде. Карамалыда табиб амбулатур пункты кулланылышка тапшыру алдында. Район үзәк хастаханәсенә капиталь ремонт үткәрелде. Хастаханә поликлиника заманча җиһазлар белән тәэмин ителде. Халыкка үз вакытында беренчел медицина ярдәме күрсәтелә. Узган ел дәүләт программасы нигезендә Күбәк, Марибүләр, Байык мәктәпләренә капиталь ремонт үткәрелде. Быел тагын берничә мәктәптә шундый ук ремонт үткәрү планлаштырыла. Авыл клублары хөкүмәт программасы нигезендә Үрәзмәттә яңа клуб сафка басты. Русшуган халкыда тиздән яңа клублы булачак. Ташлыярда ремонттан соң фельдшер акушерлык пункты, башлангыч мәктәп, балалар бакчасы һәм китапханә бер түбә астына клуб бинасына кертелде. Район мәдәният йортында капиталь ремонт, реконструкция эшләре дәвам итә. Халыкның тормыш-көнкүрешен яхшырту, сәламәтлеген ныгыту максатында җирлегебездә Чиста су программасы старт алды. Су яшәеш чыганагы. Халыкны чиста су белән тәэмин итүдә эшлисе эшләр бар әле. Кешеләргә дә табигый байлыкны сакчыл тотарга өйрәнәсе бар. Тулаем газлаштырылган районыбызда быел тагын бер зур эш башланды. Катлы йортларга 2 контурлы газ котеллары урнаштыру үсешкә бер адым. Яңа котеллар, яңа җылылык шелтәре, җылылык белән тәэмин итүне көйләргә, чыгымнарны киметергә мөмкинлек бирәчәк. Район үзәгеннән читтә урнашкан авылларның төп проблемасы булган юллар мәсьәләсе дә хәл ителеп килә. Узган ел Мөслим Симәк юлына асфальт түшәлеп, юл кулланылышка тапшырылды.
Хөкүмәт программасы нигезендә район үзәгеннән читтә булган башка авылларга да асфальт юл салыначак. Халыкның матур яшәргә омтылышы кемдер әзерләп биргәнне көтмичә үз язмышын үз кулларына алуы сөендерә. Сәүдә нукталарының күп булуы бердән сәламәт конкуренция барлыкка китерсә, икенчедән җирлегебезнең салым базасына үз өлешен кертә. Үз мәшгульлеген булдырып, җәмәгать туклану урыннары, кафелар төзүчеләр, чәчтараш хезмәте күрсәтүчеләр саны арта. Даими төзелешләр барган, матурлыкка гашыйк халык яшәгән җирдә әлбәттә төзелеш материаллары тәкъдим итүчеләр, төзелеш кирәк-яракларын үзләре җитештерүчеләр дә күп. Үзләштерәсе, өйрәнәсе өлкәләрдә бар. Алар да тиздән үсеш алыр, чәчәк атыр дип шанасы килә.